Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Бүгенге мөхтәрәм кунакларыбыз хөрмәтле язучылар. Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире, Габдулла Тукай премиясе лауреаты Вахид Имамов һәм безнең Мираж журналының баш мөхәррире, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ләбиб Лерон. Хәерле көн исәбез, хөрмәтле кунаклар. Иң беренче сүзебез шул, Башкортстан Республикасына сәяхәт кылгансыз, нинди максатлар белән барган идегез, ниләр булды шул хакта? Сөйләшик әле. Без бер генә сәяхәт кылмадык, теге сәяхәт кылуына түгел, без 4 тапкыр сәяхәт кылдык. Өчесе Башкортстан районнары буенча һәм ике арада әле Уфага барып, Башкортстанда чыгучы төп әдәби журналлар, газетларның редакторлары белән очрашу булды. Үзара редакторлар үзара очрашу, бик республиканың килешүләр төзедек, үзара аңлашырга тырышып карадык һәм ул эш, Аллаһка шөкер, кайбер өлкәдә башланды. Булай үзебезнең күңелдә калганы, ансы инде Башкортстанның районнары буенча 3 сәяхәт. Беренчесе Төньяк Көнбатыш районнар буенча 9 район буенча йөреп кайттык. Аннары Уфага барган вакытта уң ягына кирип, анда 11-12 район урап кайттык һәм соңгы тапкыр менә Октябрь айында барып кайттык инде Башкортстанның Оренбург һәм Чиләбе өлкәсе белән чиктәш районнары буйлап йөрдек. Анда да 10 районны йөрдек, ягъни 30-дан артык районны урап кайттык. Шартлы гына кызыклы булган. Нинди тәэсирләр белән кайттыгыз? Менә язучы кеше бит һәр вакыт хис белән эш итә, Ләбиб абый. Нинди фикер? Тәэсирләр ул бер төрле генә түгел, әлбәттә. Минеке бер төслерәк булырга мөмкин, Вахид әфәнденеке икенче төсле дигән кебек. Чынлап та төрлерәк фикерләр булды. Булай калганда бик яхшы дип әйтеп булмый. Сүздә юк. Чөнки менә беренче барган сәфәр белән чагыштырганда, икенче барган, өченче барган чагыштырганда, аларның арасында бик теге аермалар бик бар. Аларның күбесенең уртаклыгы да шунда, ясалма башкортлаштыру идеясе сөрәйендә, хөкем сөрә анда, шулар сизелә, ру билгеләре куюлар, менә күренеп тора күзгә бәрелеп инде. Бу безнең күңелгә бик тиеп алды һәм шуңа безнең кайбер районнар, әйтик, Шакмагаш районнарының кайбер хакимиятләре, кайбер кешеләрнең, аерым кешеләрнең шуңа бик ышанулары үзләре дә инде, күңелдән ышанган булып йөрүләре мен шунда кылануларымы әйтәлмим асын, ләкин безнең күңелдә шулар калды. Булай һәр кайда да безнең татар инде ул ачык күңел якты йөз белән каршы алдылар, алар үтәгә ничек кирәк безгә булышырга теләделәр, инде тырыштылар, бурыштылар. Без инде бит максатыбыз нәрсәдән гыйбарәт иде? Безнең күренекле шәхесләребез Башкортстанда бик күп алар. Шуларның барлап аларның туган авылларында булып, ул авылда ничек яшиләр, ул авыл ни хәлдә, бүген көндә вазгыять ничек анда, шәхесне онытмаганнармы, беләләрме дип менә шуларны максат куеп йөргән идек һәрбер районнарда инде. Бар кайберләрен бик булай әйбәт искә алучылар бар, истәлек такталары, һәйкәлләр, бюстлар бар. Шул генерал Шәймуратов авылында булдык, Шәймурат авылында идек. Анда бар, мисал өчен, аңа ихтибар яхшы, гәрчә инде безнең теге зур, безнең татар шәхесе сугыш вакытында зур батырлыклар кылган, төрле милләт вәкиленнән булган дивизия оештырган, Башкортстан дивизиясе дип аталган, менә шуны җиткән генерал бит инде. Бик аңа теге әйбәт бюст һәйкәлләр куелган. Шулай ук башка шәхесләр дә шундый әйбәт игътибар мөнәсәбәт бар. Шул Фатих Кәримгә мәсәлән әйбәт кенә мөнәсәбәтләр анда, карадык музейларында булдык. Ләкин менә шулар белән бер рәттән күңелгә бик тырнаган, безнең күңелне бик төер булып калган очракларда булды. Ул да булса, мәсәлән, безнең күңелгә диле Сәгыйть Рәмиев мәсьәләсе. Ул Акман авылында булгандык без, туган авылында Сәгыйть Рәмиевнең, һәм шул авылда Сәгыйть Рәмиевкә нисбәтле бернинди истәлек тактасы да, бернинди урам да, бернинди башка мәңгеләштерү чарасы да, билге дә юк. Һәм иң аянышы, авылдашлар белми Сәгыйть Рәмиевне. Без инде урта яшьләрдә кешеләрне, яшьрәк кешеләр белән очраштык, өйләренә дә кирип очраштык. 90 яшьлек
апа абыйлар белән очраштык, хәзрәтләр белән дә очрашып күрештек. Берсе дә Сәгыйть Рәмиевнең кем икәнен белми. Шушы авыл тумасы булган Сәгыйть Рәмиев һәм ул Тукай дәрәҗәсендә булган зур шәхеснең шулай оныттырылуы бик ояныч әлбәттә. Мин инаның сәбәбен үземчә эзләдем. Чөнки Сәгыйть Рәмиев инде шигырьләрендә мин татар дип язган кеше һәм мин татар дигән кешене башка республикада аңа инде игътибар итмәскә тырышканнардыр. Әгәр дә ул мин татар дип bir şiirinde de yazmağın bulsa, belki ona iktibar adarak oңай bulgan bulur edip bileyim. Şu fırsattan faydalanıp, bugünkü günde mesela indi Başkırstan'da yaşayışı, başka tübeklerde yaşayışı, bizim milletteş kalemdeşlerimizge, başka sanat ehillerine min tatar deyip, Qaydadır bulsa da yazıp kaldırıların kengeş iter idim. Defterlerinde, kündörüklerinde, anketalarında, mine Şeymuratov generalnıkı şekilde min tatar deyip yazıp koyulgan anketasında hamanı bir nesede sızıp taşıyalmay. Tarihta sızıp taşıyalmay, hamanı hakimiyet kolu da sızıp taşıyalmay. Şundan şolay. Vahid abi mine halk bile aralaşkansızdır. Halktan indi fikirler var. Mağarif turmuşun içe gerek. Elbette indi sizin ruhani turmuş, ruhi ülke kızıksıngandır. Mektepte, mağaripte, milli meselelerde, edebiyatta degen şekilde. Әйе, безне көй бер кызыксындырды. Менә Левипкә генә өстәп әйтә алам. Безнең татар милләтеннән булган шәхесләргә анда игътибар барыбер икенче урында. Үзләре башкорт милләтеннән булган кешене күккә чөйләр. Мәсәлән генә әйтеп әйтәм, Салават Юлаев исемендә булмаган урам юк кебек. Анда авыл юк, анда шул ук без Баймакта кирдек. Беренче теге аларның үзәк урамы проспект имени Салавата Юлаева. Жиргәнгә керәсең, анда Салават урамы. Һәм башка районнарда да шулай. Югыйсә Салаваттан да югарырак кешеләре бар. Ул кешене онытып калдыралар. Ә менә бер шукыш белән суккан кебек, һаман Салават. Мен бит инде Погошев яу турында бик каты өйрәнгән кеше, бик өйрәнгән кеше һәм китаплар чыгарган кеше. Бей Салаватның үстеннән үтәле командир һәм башкорт халкының командующий, башкорт отрядларының командующий исемен йөрткән Кинҗи Арсланов бар. Кинҗи Арсланов турында бер урам исеме дә юк, Уфада һәйкәл дә юк, башкасы да юк. Һәм менә без әлбәттә теге Шәймурат авылында булгач менә Ләйвәттә без сөендек Мингали Шәймуратовка авыл уртасында атка атландырылган матур шәп һәйкәл куйганнар, ләкин ул һәйкәлне бит Уфага да куярга кирәк. Чөнки Шәймуратовның ил каршында, Россия каршында кылган даны Салаватныкына караганда хәтта чагыштырып та торырлык түгел, 1000 тапкыр югары. Аның батырлыгы белән Салават батырлыгын янәшә куя торган түгел. Нишләп Шәймуратовка һәйкәлне Уфада күтәрмәскә һәм ни өчен ул Салават һәйкәленнән ким булырга тиеш? Аны бит ил зурларга тиеш шушы батырлыклары өчен. Менә шуңа күрә ул яклары бар. Аннары Канзафар Усаев исемен әйтә башлаган идем. Менә ул Кырмыскалы районында без аны авылында булдык бу заязда. Ул тумышы белән гәршәен чокмагыштан булса да, аны 100 башы итеп, 100 йорт өстеннән хуҗалык теге башлыгы иттереп күчерәләр бу заяз авылына. Ул анда мулла булып та тора. Һәм шунда искиткеч мыскыл ителгән һәйкәл ясап куйганнар. Гарип картны утыртып куйганнар. Ул һәйкәл булмаса, яхшырак татар милләте өчен. Ул татарны мыскыл иткән кебек. Гарип татар сыны ясап куйганнар. Ул бит дәрәҗәсе буенча, Пугачев станицасында дәрәҗәсе буенча нәкъ Салават кебек үк бригадир дәрәҗәсенә ирешкән кеше. Олар икесе дә 5 июнь көнне 1774 елда Салаватның Пугачев каршына килеп, икесе дә 1 минутта иң башларына бригадир тасмасы салган һәм сабык көмешләнгән кылыч белән бүләк ителгән кешеләр, икесе дә аның берсен аерып, булса безнеке дип, икенчесен тепкәләргә бер кешенең дә хокукы юк. Ул тарих фәннәре докторымы яки анда хөкүмәт башлыгымы. Канзафар Усаевны менә шулай мыскыл иткәннәр, бу да үзәккә үтә. Шулык безнең Батыршага, мәсәлән, булдык Балтач районында, район үзәгендә Батыршага һәйкәл юк. Соң ул Батыршаны бездә Казанда һәйкәл куярга тиеш. Башкортларда Уфада һәйкәл куярга тиеш. Чөнки Батырша даны ул бөтен Европа дәресләренә кирип калды. Аны бөтен Европа тарихларда укыта, чөнки ул кеше тарихта күрелмәгән хәл кылган шәхес. Шуңа күрә без кадерләргә тиеш.
Инде теге кеше халык белән әлбәттә күрештек, менә элеп әйтеп кенә бетермәде. Без чиста башкорт районнарында да булдык дидек бит. Менә шул ук Баймак, Зилаир, Әбҗәлил, Зияншура, Сибай һәм шунда менә бит барыбер күреп кайттык. Безне халык шул ук китапханәчеләрдә, музей хезмәткәрләре дә, мәдәният бүлеге җитәкчеләре дә, мәктәптә укытучылар да сөенеп каршы алды. Безне чынлап та кочаклап каршы алдылар. Безнең әсәрләрне укып беләләр, ләкин китаплар юк. Шуңа күрә теге монда башкорт халкы белән татар халкы арасында ниндидер бәрелеш, талаш юк. Бар җитәкчеләр белән һәм милләтчеләр арасында теге. Мөтәгалимнәр арасында, ялган галимнәр арасында көрәш бара. Халык арасында көрәш бармый. Булай минем үзәккә үткәне шул булды. Әлбәттә, менә татар теленең укытуы инде гомумән туктатылып килә аларда. Яршар сәгать татар теле, яршар сәгать татар әдәбияты, алар урынына инде хәзер башкорт теле, башкорт әдәбияты кертелә башлаган. Без монда педагогия институтларын бетердек. Мәскәү акчасына кызыгып, Федераль университет составына керәбез дигән булып, шушылай иттереп, үзебезнең педагогия институтын ябып куйдык. Без хилафлык кылдык милләт каршында. Безнең педагогия училищеларыбыз юк. Бүген татар теле укытучылары әзерләү бездә туктатылган. Шул ук Минзәлә, данлыклы Минзәлә педагогия училищесында да, анда Җәлилдә теге уку үткән, анда да бер генә татар группасы да юк. Шул ук вакытта Бәләбәйдә педагогия техникумы эшли, башка шәһәрләрдә эшли, һәм ел сайын шушы техникумны тамамлаган бала ниләрне башлангыч класс укытучыларын Тәтешле районына да, Чиста татар районына да, Чиста Дүртиле районына, Чиста Яңавыл районына, Чиста Илеш районына китереп, балаларны безнең башкортча укыта башлыйлар. Бу да менә башкортлаштыруның бер усулы. Biz күз юмарга тырышсак та, күрмәмешкә салышсак та булмый. Менә безнең балалары менә шушылай беренче класстан әлифбадан уже авылый башлыйлар. Менә моны да безнең җитәкчеләр дә, безнең халык та белеп торырга тиеш. Моны яшәрә торган хәл түгел. Җан исәп нихәл саңанда ничек бара, ничек кирәк сөйләшүләр, кем әйтмешли, анысы белән кызыксынасызмы? Biz olay әзерлек барышында халыктан сораштырдык. Бәлки чынлап та менә алар хәзер бит инде аларның төп удары, аларның мөтәгалимнәренең төп удары, җитәкчеләренең төп удары безнең төньяк көнбатыш районнарына юнәлтелгән. Балташ, Кошнарин, Бурай, Тәтешле, Дүртиле, Илеш менә шушы районнарны башкортлаштыру сәясәте бара, шуңа күрә башкорт теленең фәлән диалекты дип ялган хәбәр таратып, тагын нинди уйлап чыгарырлар, аларда фантазия бетмәгән. Шушылай итеп, һәм инде әйтеп торам бит, башкорт теле укытучылары кертеп, районның шигенә ру баганалары бастырып куеп, әлләрендә пичрак эшләр эшләйләр. Әлбәттә күңел әрни, нык әрни. Бит менә йөреп кайттык. Без бит 30 районнан артык районны йөрдек. Неде бит, көньяк районнарда, шул ук Баймак, Зияншура, Зилаир, Әбҗәлил шикләренә бастырбаганнар бит ру баганалары. Чөнки аларныкы. Чөнки аларның кеше Башкортстаны шушы зонада тупланган. Анда 5-6-7 район территориясендә. Валиди кул куйдырган, Ленин кул куйган кеше Башкортстан ана шунда. Булар хәзер инде безнең Минзәлә өязенә килеп җитте, безнеке дип. Соң һаман үзләренең беренче өясын, беренче нигез йортын ташлап әллә кая шаштылар. Шик куючы юк, буларны кулына сугучы юк. Шунда да кызык фикерләр. Инде менә Ләбиб абый сезгә шундый фикер тумадымы? Менә безгә бу мәсьәләдә менә Вахит әфәнде әйткән әйберләрне, милли мәгарифне, татарлыгыбызны, ничектер җан исәп җиткәндәрәк кенә түгел, менә даими тоташ рәвештә эшләп барырга кирәк дигән фикер. Ул инде соңгы шиктә 90-нчы елларда шушы хәл ителергә тиеш иде. Соңгы шиктә дип әйтүем. Чөнки инде Совет заманында эшләү мөмкинлек булмагандыр инде хәтле СССР вакытында. Ләкин менә моны 90-нчы елларда күчеш СССР таркалган вакытларда без татар дип республика Татарстан Җумһурияте дип оешкан вакытларда бу инде куелырга тиеш. Татар стратегиясе буның шушыннан башланысы булга тиеш иде. Без инде максаты шул Барда районындагы безнең татарларыбыз турында да, шул Башкортстандагы, Астрахандагы татарларыбыз дигәндәй, бөтенесе дә шулай күз алдында тотылырга тиеш, һәм ничек аңа ярдәм итәргә, ничек саклап калырга татарларыбызны, теге русча әйткәндә регуляр рәвештә безнең анда кешеләребез җырып торырга тиешләр иде. Безнең
kardeşlerimiz, ikisi kardeşlerimiz ayttıgende başkurtlar bu meselede bizden büyük kubalga baralar alır. Biz koya barsak da ayttık, barda da görgende de şul 92 yıllarda uzgan gasırının anda biz başkurt dip aytışlar var iş. Çünkü missionerler kelip indi alara kitaplar taratıp, anlatıp köpmedir derece gitkenler idi. Biz indi şul şanabız indi özümüzdün köpmedir derecede şul jırçılarımızga, kompozitorlar çoğu mesela barda da indi Mesut abi Maşıflar indi, Seni Farangulubalar, Reşit Yakfarovlar indi. Olar şular avulları bulga, şul avullar indi avulu bilen tatar dip uyluybiz özümüz. Lekin bit şirkire, virus kire ul avullarga taratalar virusunu. Şikertu bara. Şuna göre ul hazırda bara. Şuluk mene arı meselelere kirtkenler iken, bağanalar koyulgan iken ulu öz işini işleyindi. Ul işli, anın bit görüp turalar. Biz başkart edilip yaşa bu turalar bitine kaybirlerinde televizorlardan. Eyttirteler şul sözlerini. Eyttirt keşindikin şesi gara ulu şoy dip eyttirsin hapta şoyindir dip uylar bir şeyler da bulur mümkün. Şuna göre her daim, her vakit mene şuşu yönelişte bizning iş barırga tiyiş. Hükümet yetekçiliginde iki respublika işçilikçiliğinde bu mesele xalitiliğe tiyiş. Bunda bit iň aýanyşy şol ele, mine Wahid abi aýtgança alar әлегә şolay күз йомарлар, ничектер лояль булабыз дип тегеләр. Аларның баласына башкорт теле укыта башлагач, бугазына китереп башкорт мәдәнияте кыскач. Безнең халык шундый инде авыр сүз әйтмәгәйбез дип барабыз инде. Авыр сүз әйтмәгәйек, булар авыр сүз әйтсәк җылап җибәрүләре мөмкин, рәнҗитергә мөмкин, кыйрсытырга. Бит алар уйлап тормый башкалар. Сен уйлап тормый, ишекләр итеп кыламыйлар. Мылтыклар белән җөргән мөмкиннәр җаныңда. Узатып сине. Шуңа күрә без бит алай җыри торган халык түгел. Бу әйберләр, бу фикерләр менә Вахит абый сезнең каршыда бик саллыгына бер басма күрәм. Нинди басма, нәрсә турында сүз бар? Без моны ниде җәй көне чыгарган идек. Үзебезнең Мәдәни җомга газетасында басылган мәкаләләр шушы җан исәпкә багышланган, татар халкының асылына багышланган мәкаләләрне, шигырьләрне җыеп, без менә шулай махсус китап чыгардык. Әлбәттә монда инде үзебез Башкортстанда булырга өлгергән районнардан берничә фото да бар. Шул ук мәсәлән Аңгабат Набаев, Шәйхзада Бабич, нинең Балтач районы Башкортстанның андагы теге Батырша музеендагы менә төшкән фотолар. Һәм тышлыкның бит соңгы битендә дә без үзебезнең татар халкының күренекле кешеләрен куйдык монда. Һәм аны без Башкортстанга барган вакытта таратып та йөрдек. Ләбиб абый, сез дә менә тик ятмагансыз, Мираж журналында минем уйлавымча шушы фикерләр барысы да чагылыш тапкандыр дип беләм. Нәрсәләр алып килдегез? Без инде кайткач әйтәмеш, менә без әле баруыбызның Баймакка инде баруыбызның бер максатыбызның җиргәндә булуыбызда дәрдемәнд бит инде олуг юбилейлары тора. Мирхәйдәр Фәйзинең юбилее менә әле 1 ноябрьдә генә булды. Аларның туган төбәкләрен карап булды, җиргәнгә дә барып кайттык, музейларында күрдек анда. Һәм Мирхәйдәр Фәйзи бит инде Баймакта вафат булган, шул тирәдә юллык авылда да эшләгән, Баймакта да эшләгән. Шушының каберен күреп кайтты. Ул каберендә булгач, ул менә ул шәхескә карата мөнәсәбәт икенче төрле ничектер башка яктан ачыла. Кабереннән күренә, андагы кешеләр мөнәсәбәтеннән иҗатын өйрәнүчеләр дә бар. Аллага шөкер, менә Мирхәйдәр Фәйзине. Әлбәттә, менә шулай туры килде. Инде без кайтуга мирас бер мәдрәсә керә дә башлады. Шул каберстанда булган фотоларында биреп өлгердек. Мирхәйдәр Фәйзигә Рона Бихамидуллинның мөнәсәбәтле язмасы да керде. Без инде булдырган хәтле тырышабыз шушы сәфәрләрдә булганнарыбызны күргәннәребезне теркәп барырга һәм менә шушы матбугат аша җиткәргә тырышабыз үзебезнең халкыбызга. Инде сәфәрләр дигән идек, менә Әстерхан төбәгендә урап кайткансыз бит әле. Әстерханда да минем уйлавымча уйланырлык әйберләр бар. Анда ничегрәк булган иде сәфәр? Кыскача гына әйткәндә. Кыскачасы һәм аның иң әйберлесе менә аны Ләбиб әфәнде дә әйтеп өлгерде инде. Сәгыйд Рәмиевнең анда да онытылуы үзәкләргә үтте. Башкортстанда да кадерен белмиләр. Әстерханда да кадерен белмиләр. Менә үзәккә үтә, аны аңлатып булмый. Ул бит Абдулла Тукай белән бергә яшәгән. Дус үзара. Шигырьләрен бутыйлар бит. Шу бер-берсе белән кочаклашып дип әйткәндә инде. Бер-берсенең кадерен белеп яшәгәннәр. Галимҗан Ибраһимов хәтта Сәгыйд Рәмиевне Тукайдан да югарырак куеп язган мәкаләләрне. Һәм Ниде 1911 елда Сәгыйд Рәмиев янына Абдулла Тукай дәваланыр өчен, кымызышып дәваланыр өчен Әстерханга килгән. Бер айда бер атна яшәгән, бергә яшәгәннәр. Ул вакытта инде Сәгыйд Рәмиев Әстерханда Идел газетасын чыгарып яткан 4 ел буе теге патша хөкүмәте бөтенләй ябып куеп, аны Әстерханнан куганчы шунда чыгарган татар халкы өчен дип. Һәм бүгенге көндә шушы Сәгыйд Рәмиевнең онытылуы,
Onda bir nindi muzey de bulmau, Uram ismi de bulmau. Teginde heykelinde etmeyin. Birisi de bulmau. Bu dürüst değil. Bunu bizden hükümet de bilirge tiyiş. Tegindeki bizden totarlar da bilirge tiyiş. Bunu biz kişikmezden işlerge tiyiş. Eğer de biz büyük millet diye bitirgetiliyiz iken, demek Saget Remiyev'nin bizden hükümetin okşası tabulur, iki güne büst koyarga. Tuğan Okman İbrahimov'una da mele öz rayonundan koytarıp koyarga gerek. Kişikmezden, yaki ikinci ölüşü Astrakhan'da da bizden büstma heykel mi koyarga gerek, Uram isimlerini koyarga gerek. Ondağı Uram İdil gazetesi işlegen, Saget Remiyev yaşagan Uram. Elek Yeşil Meşit turgan Uram. Bugün Minjinski degen cellat ismini yertirge tiyiştugul. Ondan kelip bitelim, Astrakhan'da şoluk problema var, ol Canisep bilen beyli. Onda da bizden tatarlarına Nesede beytim indi kimsitüme, kimitüme, şoşunda yaptığı işler var akıdık. Bora, Tatar bulgan jirde, her vakit ikip Tatar bulsa iş partiyi tüzüyordular bitinde. Şunun köbek bitinde. Teginde de Nogay partiyisi de beytiminde firkası Türk'üme uyuşkan. Bular üzlerini Nogay dip yazdırga yürüyler. Uylap da koramaylar. Birden bu Astrakhan, Elikki Astrakhan hanlığı jerliginde Nogay dip yürüp kışkırı dürüst tügül. Nogay devleti üze ayrım. Nogay ordası Astrakhanlığa üze ayrım. Şay bulgaç bir-birsine burun tıkmayın şığına yaşa. Şuna göre Nogay dip yürüyleri urınsız. İkinciden Nogay dip kimdir yazılığına korapkına ona birey de irtege gubernatör etip de koymay, irtege deputat etip de söylemay, sotaşmasın idi bizden millet. Nindi dertege vakıtlışa nersedir bile kızıktıralar bizdekilerini yanda. Tege midel biremiz deyip etseler de Marcel Gali'ne etken sözü var mı? Midel biremiz nem kabilesi bulup yazılasın mı deseler, midelli koşan biremiz deyip etip bir şeratı kileşek deyip. Mine şunun gibi bizden halık tiz satıla diye kızganışka karşı Nogay bulup yazılığına körəgine ona yurtta tüsüp birmeyler, kvartirda birmeyler, maşina da birmeyler. Şuna göre halıkla orasını butap yürümesinler idi. Şundan da şulay. Indi mine Canisep'nin en kızıl mizgilleri bara, şulun aydan halkımızga нәрсе дип әйтим инде, fikir avangardında barışı kişiler olarak, fikir bayrakçılar olarak әйтәсе сүзләрегез. Мин mesela ne söyleyeyim? Özünün nesline, nesil kıyanet etken, nesil tamirine bal taş yapkan kişilerge onların nesilleri üzüler diye sanıyorum. Onların gelecekleri big eybet bulup görünmez. Onlar her halde bugün benim barda aldı deyip yaşarga mümkünler emin tillerini unutkan kişiler bulur mümkün. Bizden barısı da yaxşı deyip uylarlar. Lakin tüpten öylep kalasalar onların gelecekleri bir de ümitli tügül. Çünkü bizden babalarımız, bizden televizyon yaşayan babalarımız, ebilerimizin erencişleri barbar gelip tutaşak. Ben şulay bileyim. Ben bana din közlüğünden de anlatalım. Ben bana şu tarih közlüğünden anlatalım. O şulay bulgan hem şulay bulaşak. Şuna göre sak bularak gerek. Sin Tatar iken, sin Tatar bulup kalarga tiş menge. Ahit abi, sizin fikir. Ne şulay gana, min Temir Şaripovич da özünün şarkısında aytdı. Tatarının gorurluğu da, özünün layıklı buluğu da, dostoyinstvosu da, ona Tatar bulup, özünün Tatarlığını saklarga tiş. Birey de, özünün eti enisinden baş tarta almay. Tabiat bizden şulay deyip yaratkan, min Tatar enkeme, Tatar etkeme hıyanet etip, bugün başka kişi bulup, Nogay bulup da, Başkırt bulup da, Kıpşak bulup da yazıla almayayım. Min etkem, enkem ruhun saklayışım kileyken, bolalarımla da özümün şista yüz, saf köngül bile karışım kileyken, min özümün milletime hıyanetlerge tiyiş tügül. Şundan da şulay, munda indi bardıq milletteşlerimizni Canisep'te aktif katnaşırga, hem siz etkençe özümüzün milli asılımızın juymasqa, unutmasqa degen tilek bilen bugünkü sohbetlaşırбыз. Hem tapşırığını tümerler aldından Aydar abi Halim'nin bir neçe şiiri yolun okup uzasım kile sizin kitaptan. Bizni talap, alar bayımadı, hayır sıraşalar sen kürsen. Biz haman bay, çünkü tağın tırıp milletimiz işli. Biz isen, biz isen. Biz isen деген. Менә шулай исән булырга ясын һәм эш гамәлдә булырга, якты дөньяда булырга насыйп булсын, барыгызга да саулык, сәламәтлек телибез. Тапшыруыбыз тәмам, исән-имин булыгыз.